Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Койбер шәһәрдәшләребезгә февральдә гыйнвар белән чагыштырганда җылылык өчен түләүләр шактый күбрәк килгән. Моның сәбәбе нәрсәдә? Эльвина Андрова ачыклады. 6 яшькә кадәр баласы булган хатын-кызлар бушлай яңа һөнәр үзләштерә ала. Республикада бу проектка 87 миллион сум юнәлдерелә. Шолда созвездие Йолдызлык фестиваленең Занали этабының 2нче туры узды. Онда кемнәр катнаша һәм җиңүчеләрнең исеме кайчан билгеле булачак, Лилия Гатина ачыклады. Февральда җылылык өчен түләү гыйнвар айы белән чагыштырганда күпкә югарырак. Февраль аенда торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү буенча счет фактуралар алгач, безне редакциягә шәһәрдәшләребез шылтырата башлады. Кыш җылы булга карамастан, квитанцияләрдәге суммалар нигә арта дип аптырыйлар. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Инде берничә көн шәһәрдәшләребез социаль челтәрләрдә җылылык өчен түләүләр арта дип зарлана. Февраль айы гыйнвардан җылырак булса да, сумма күбрәк. Өстәвенә кышның соңгы айы кыска ди чалалар. Әмма күрсәткечләр 25 гыйнвардан 25 февральгә кадәр исәпкә алына. Шуңа күрә бу айда 31 көн дип санарга кирәк. Ачыклык кертү өчен без Татэнергоның Чаллы филиалы директоры Ойрат Зәйнуллинга мөрәҗәгать иттек. Средняя температура в январе была минус 4,6, 4,9, то в феврале минус 6,2. Февральда чуть кенә салкынрак була. Средняя температура. Элек гомуми еллык сумма 12 айга бүленеп, ай сайын җылылык өчен сумма бер күләмдә иде. 10 ел чамасы элек Чаллыда исәпләү приборлары буенча куллану өчен түләүгә күчтеләр. Шуңа күрә иң салкын айларда түләү шактый югары була дип билгеләп үтте Ойрат Зәйнуллин. Әмма 2020 елның февралендә чаллылар узган елга караганда азрак түләячәк. Начисление дип әйтәбез инде. Былтыр безнең 19 елның февралендә 550 миллион иде. Быел 485. 65 миллионга начисление безнең кимрәк булды быел. Исәпләү приборлары барлык күп катлы йортларда да бар. Алар өчен идарәче компаниялар җавап бирә. Ойрат Зәйнуллин билгеләп үткәнчә, җылылык бирүне җайга салып шактый экономия булдырырга мөмкин. Тик фатирда бик иссе яки салкын булса, димәк автоматика тиешенчә эшләми. Ул вакытта идарәче компанияга мөрәҗәгать итәргә кирәк дип сөйләде торак коммуналь идарәсе башлыгы урынбасары Әлфия Кындрабаева. 2-3 көн дәвамында проблема хәл ителмәсә, башкарма комитетка яки дәүләт торак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Вообще это обязанность управляющей компании следить за приборами учета, за узлами погодного регулирования, чтобы они должным образом функционировали в доме, и они составляют часть общедомового имущества, за которое мы в том числе платим. Обязательно записывайте номер заявки. Диспетчер спрашивайте дату, номер заявки, который приняли. И если есть факт систематического нарушения правил и норм, то, соответственно, управляющая компания обязана сделать перерасчет. Әмма яңадан исәпләү өчен вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк. Берничә айдан соң моны эшләп булмый. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Медицина персоналына хезмәт хакы түләү өчен мәҗбүри медицина иминияте федераль фондыннан Татарстан Республикасына 2 миллиард сум акча бүленде. Премьер-министр Михаил Мишустин имзалаган Россия Федерациясе хөкүмәте буйрыгында шул хакта әйтелә. Россиядә табиблар һәм урта медицина персоналының хезмәт хакы фондын арттыру өчен барлыгы 18,3 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. 6 яшькә кадәр баласы булган һәм бер кая эшләмәгән аналар өчен уку, өйрәнү, квалификация күтәрү курслары оештырыла. Бу хакта республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова әйтте. Хәзер декрет ялында хатын-кызлар гына түгел, 6 яшькә кадәр баласы булган, бер кая эшләмәүче, эш эзләп мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать иткән аналар да яңадан берәр һөнәр алу мөмкинлегенә ия, диде министр. Бу демография ил күләм проект кысаларында эшләнә. 2020 елда Россиядә 40 мең хатын-кызны яңадан укытачаклар. Татарстанда моңа 87 миллион сумга якын акча бүлеп биреләчәк, 70 миллион сумы федераль казнадан. Агымдагы 2 ел саен 1,5 ананы укыту ниятләнә. Җәйге каникуллар вакытында 10 яшьтән 17 яшькә кадәр балаларга Россия буйлап ерак араларга йөрүче поездларда билетларны 50% ташлама белән алып булачак. Бу турыда Горький тимер юлының Казан төбәге матбугат хезмәте хәбәр итә. Ташлама мәктәп укучыларына плацкарт, гомуми һәм утыру урыннары булган вагоннарга 1 июньнән 31 августка кадәр Россия ишендәге поездларга билетлар сатып алганда бирелә. 2016 елдан башлап махсус тариф буенча 10 миллион яшь пассажирга
майга хезмәт күрсәтелгән. Моңа кадәр ташламалы юл йөрү хокукы уку чорында 1 сентябрьдан 31 майга кадәр генә бирелә иде. Инспекторлар машина туктатып штраф салмый, чәчәк бәйләме бүләк итә. 8 март уңаеннан Яр-Чаллы шәһәренең юхиди бүлеге хезмәткәрләре Чаллы ТВ компаниясе белән берлектә хатын-кызларны котлады. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Документларны таләп итү урынына юхиди инспекторлары хатын-кызлар йөрткән автомобильләрне туктатып, аларга чәчәкләр бүләк итте. Сначала думала, что я что-то нарушила, вроде пешехода пропустила, вроде все нормально. А так часто вас останавливают? Нет, давно уже не останавливали. Неожиданно. Я думала, сейчас проверят документы. Год назад меня также остановили здесь именно и также поздравили. Полиция хезмәткәрләре хатын-кызларны ел саен шулай сөендерә. Ежегодно в преддверии весеннего праздника 8 марта коллектив Госинспекции по городу Набережной Челны поздравляет автоледи. В связи с этим мы желаем счастья, любви, весеннего настроения, ну и, конечно же, безопасных дорог. Ой, спасибо огромное. Спасибо огромное. Так приятно. Ой, спасибо большое. Спасибо огромное. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда Созвездие Йолдызлык 2020 Республика яшьләр фестиваленең зональ этабы уза. Конкурс нигезендә фестивальдә 5 яшьтән 21 яшькә кадәргеләр катнаша. Алар вокал-соло, хореография, вокал-ансамбль һәм конферанс номинацияләрендә үз талантларын күрсәтә. Бүген зона этабының 3нче көне узды. Быел телевизион яшьләр фестивале 20-нче тапкыр уза. Анда Алабуга, Чаллы һәм Тукай районыннан яшь талантлар катнаша. Мизгел хореография ансамбле җитәкчесе Резда Хайретдинова Созвездие Йолдызлыкта үзенең укучыларын 1нче ел гына әзерләми. Аның сүзләренә караганда, йолдызлык балалар өчен дә, аларның әти-әниләре һәм укытучылары өчен дә зур стимул. Созвездие Йолдызлык конкурсы бетү белән киләсе ел конкурсына әзерләнә башлыйбыз. Һәр ел созвездиян созвездиягә яшибез дисәк була. Biz su буена балыкчы биюен бийбез бүген. Иртәгә без читекләр белән бийбез. Биюләребезне Татарстанның ТАССРның 100 еллыгына багышладык. 12 ел эшлибез инде бергә, аннан соң без көн саен 6-лашап сәгатьләр эшлибез. Чаллыда 3 көн дәвамында Созвездие Йолдызлык Республика телевизион фестиваленең зона этабында 3000-нән артык бала катнашты. Иртәгә инде монда зур гала-концерт үткәреләчәк. Менә шушы 3 көн эчендә шушы зональ этапта 3000-га якын бала катнаша. Җиңгән балалар инде Казанда үткәреләчәк суперфиналда катнашачак. Сайлап алу турында җиңүчеләр суперфиналга чакырылачак. Ул 12-16 апрельдә Казанда уза. 6 майда Йомгаклау гала-концертында төп призлар тапшырылачак һәм гран-при ияләре игълан ителәчәк. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Буңамдашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Скидки до 50% на мебель с выставочной экспозиции только на всероссийской выставке «Мебель, деревообработка, станки и инструменты» с 11 по 14 марта в ВЦ «Экспокама». Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. 15 мартка кадәр Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясенә мөрәҗәгать итегез. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.